Татар халкында шундый мәгънәле, канатлы әйтем бар. Яхшылык эшләдә суга сал, халык күрмәсә балык күрер. Мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек халкыбызның иң асыл сыйфатларының берсе. Игелек эшләү иң зур савап. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм кунакларыбыз, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта ярдәм тернәкләндерү үзәге һәм ярдәм мәчете хезмәткәрләре. Беренче кунагыбыз ярдәм тернәкләндерү үзәгенең директор урынбасары Гөлшан Мирдиянова. Икенче катнашучыбыз ярдәм мәчете имамы Раил Әхмәтов. Өченче катнашучыбыз ярдәм мәчете флористы Мәйсәрә Гатина. Хөрмәтле уенчыларыбыз, әлбәттә инде башваткыч уенын башлап җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып кирәк булачак. Менә шушы экраннарга шакмаклар килеп чыга, шакмакларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Сорауы миннән, җавабы сездән булыр. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, бүген уенда катнашкан һәрбер уенчыбыз да бик тә матур һәм истәлекле бүләкләр белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләгән. Уенның азагында иң күп балл җыйган уенчыбыз уенның җиңүчесе булып таныла. Һәм инде әлбәттә башваткыч уенының кагыйдәләре буенча уенның җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителәчәк. Супер уенда катнашып, сорауга тәгаен дөрес итеп җавап тапкан җиңүчебез супер җиңүче булып таныла бит әле. Һәм инде әлбәттә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән махсус супер бүләк автомобиль белән дә кайтып китәчәк. Уеныбызны башлыйбыз. Өстән аска беренче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Бу ике юллыкның авторы кем? Инҗе мәрҗәннәр югалмас, һәм ятып калмас, үтәр дип язган икән кем? Шагыйрь, милләт өчен зур эшләр башкарган эшмәкәр, хәйрияче. Алар ике бер туган абыйлы энеле булганнар. Рәмиев түгел микән? Нишләп түгел микән дип сорыйсыз? Рәмиев дип җавап бирегез, сәхәр җавап бирегез. Тәхәллүсе Дәрдемән. Шулай бит, бу очракта Закир Рәмиев, абыйсы Шакир Рәмиевны да бу очракта искә алып китәргә кирәк. Татар халкының атаклы хәйриячеләре. Менә хәйриячелек дигәннән ярдәм тернәкләндерү үзәге гомумән нинди эшләр башкара? Безнең бит инде татар халкында элек-электән килгән күркәм бер гадәт, традиция дип әйтик инде хәйрчелек шулай бит. Революция хәтле безнең данлыклы исемнәребез ул менә Үтәмешевлар, Аитовлар, Юнусовлар, менә Рәмиевлар, Хөсәйиновлар һәм башка фамилияларны әйтергә кирәк. Безнең канда, безнең милләтебезнең аңында ул һаманда бар. Һәм инде хәзерге вакытта да бу күркәм традицияларны шәхсән менә безнең мәчет күркәм рәвештә алып бара дип әйтергә була. Безнең эшчәнлек 2005 еллардан ук килә. Фондыбыз шул аралыкта барлыкка килеп, хәзергесе көндә бик зур төрле проектлар алып бара. Ул мохтаҗларга ярдәм дип әйтәсеңме, тормыш акциясе исемендә. Ул инвалидларга тернәкләндерү реабилитациясе, шулай ук башка зур проектларны әлегесе көнгә хәтле безнең ярдәм фондыбыз бик яхшы алып бара. Үстән аска икенче сан 5 хәрефтән торган сүз. Тагын ничек әйтеп була менә бу сүзне? Мәңгелек. Раил? Бакый. Җавап дөрес. Бакый. Безнең Бакый урманчы атаклы рәссамыбыз да бар шулай бит, име? Гомумән менә бу фондка, ярдәм мәчетенә, ярдәм тернәкләндерү үзәгенә ничегрәк килеп эләктегез үзегез? Мен инде Аемлык өлкәсеннән үзем тумыштан Орс дигән каладан, әлбәттә инде менә монда Казанга, баш калага килдем укырга. Хәзер инде монда төпләнеп калдым, Аллага шөкер. Гаилә, балалар бар. Һәм инде ярдәм фондында әлбәттә инде хезмәт итәбез. Бүгенге көндә инде без күрмәүче дин кардәшләр белән, һәм инде зәгыйфь күрүче дин кардәшләр белән эш алып барабыз. Һәм инде безнең инде юнәлешләр бик күп. Һәм инде шушы юнәлешне әгәр дә алсак, әлбәттә менә бүгенге көндә без бүләк
алып килдек. Әлбәттә, ул да булса инде Коръән Брайль буенча. Әлбәттә, ул махсус, чөнки инде безнең Коръән бер китап булса, Брайль система буенча инде 6 томдан тора. Шуңа күрә инде күрмәүче дин кардәшләр, гарәп мәсәлән алифбасын Брайль система буенча укыйлар да һәм инде шатланып китәләр, чөнки иң төп булган асыл рухи яктан азык алу. Бик зур рәхмәт. Башваткыч тапшыруына шундый кадерле бүләк килеп иреште. Без аны әлбәттә кабул итеп алдык һәм башваткыч тапшыруы сезгә 1 балда тапшырып үтә. Чираттагы сорауга күчәрбез. Сулдан уңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Татар халык җыры. Бер кеше исеме белән аталган җыр. Рәйхан. Рәйхан һәм бу чиракта җавап дөрес. Рәйхан дигәннән ул бит әле шул чәчәкнең исеме. Ие. Минем исемем дә чәчәкне аңлата. Әйе. Минем Нинди чәчәкне аңлата сезнең исем? Ул инде Азия якларында, тауларда үсә торган, Шәмәхәтстә Гөлшан исемле чәчәк. Минем дә исемем бик үзенчәлекле. Әйе. Әни безнең татар теле укытучысы, шуңа күрә ул инде әдәби әсәрләрдән шул исемне табып, миңа шуны куйган булган. Аның өчен аңарга бик зур рәхмәт әйтәм. Үзем мин Түбән Кама шәһәреннән, шунда туып үстем. Белемемне инде бөтен Татарстанга данлыклы Бакый Урманчы исемендәге 2нче татар гимназиясендә алдым. Форсаттан файдаланып, барлык укытучыларыма сәлам һәм бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Инде югары белемне Казанга килеп алдым. Дини белемне Мөхәммәдия мәдрәсәсендә алган булсам, инде дөньяви белемне Мәдәният һәм сәнгать университетында алдым. Анда шулай ук аспирантура тәмамлап, кандидатлык диссертацияда якладым. Шуңа күрә шул ук форсаттан файдаланып барлык укытучыларыма бик зур рәхмәт әйтеп, Сәламнәрне җибәреп калабыз. сәламнәрымне җиткезәм. Инде бер Һәм инде 1 ел элек, ярдәм фондына килеп, хәзерге вакытта менә шул хәйриячелекне инде эшем итеп саныйм. Элек ул минем хоббием булса, хәзер инде мин бик яратып кешеләргә мөмкин кадәр үземнең җыл мөнәсәбәтемне, оптимизмымны, чөнки күп очракта аларга менә шул җылы сүз, аларга менә яхшы кәеф җитеп бетми. Аларга елмаеп, менә булай тигәле, тигеләй тигәле дип, менә шундый матур әйберләр ясап, төрле сәнгать үрнәкләре эшләп, төрле программалар күрсәтеп, аларның иң беренче чиратта без күңелләрен күтәрәбез. Мин әле шул терлекләндерү үзәгендә оста куллар түгәрәгендә алып барам. Ул безнең прикладное искусство, сәнгать дәресе. Монда без төрле материаллар белән эшлибез. Менә игътибар итсәгез, менә бу безнең Шамаил, аны безнең Гаязова Рушания апа арбада утырса да, куллары бик оста, шундый бик сәләтле апа, ул безгә шул картинасын бүләк итте. Менә алга игътибар итсәгез, монда сабыннар, хуш исле сабыннар. Булар шулай ук, хәтта күрмәүчеләрдә, хәтта арбада утыручыларда, менә физик яктан теге куллары бик начар тотса да, без алар белән тырыша менә шундый матур сәнгать үрнәкләр ясыйбыз. Һәм инде астарак безнең Казан гербы төшкән тәлинкә дип әйтик инде, анда пластилин, төрле табигый элементлардан, анда ярмалар дисеңме, бисерлармы, шуларны кулланып, без шундый матур сәнгать үрнәкләр ясыйбыз. Һәм инде тагы бер тапкыр әйтәм, алар өчен ул менә рухи азык алу, рәхәтлек алу, менә шул курс 2 яки 2 атна яки 1 ай эчендә алар максималь дәрәҗәдә бездән файда алып китәргә тиешләр. Алга таба да шулай булсын. Бик зур рәхмәт шул чаклы тәфсилләп сөйләгәнегез. Шушы матур күчтәнешләрегез өчен дә сезгә дә 1 бал тапшырып үтигез. Рәхмәт. Исемнәргә бер тукталганбыз икән инде, Мәйсәрә. Сезнең исемгә дә аерым бер игътибар юнәлдергә кирәк. Зәңгәршәлдәге Мәйсәрәләр күз алдына килеп китә инде сезнең исемне тагында. Минем исемемне апам тәкъдим иткән, үзенә 12 яшь булса да, аның күңеленә шушы исем килгәндә, әнием белән әтимә тәкъдим итеп, аларга бик күңелләренә хуш килеп, бу исемне миңа кушырга уйлаганнар. Бәләкәй чакта бик теге сирәк булганлыктан бик ошатып бетермәсәм дә, хәзер миңа менә шул сирәк булуы белән, бик күп кешедә булмавы белән бигрәк тә ошый да инде. Аның тәрҗемәсе гарәп теленнән байлык, муллык дип атала. Үзем Мензей районыннан, Аксар авылыннан килдем. Әтием белән әнием һаманда авылда яшәп яталар. Безнең гаиләдә 5 бала, инде хәзер 5 бездә үсеп, үзебез
Үзегезнең юлны Үзебезнең юлны сайлап сайладык. Әйе, минем нохшыл энем әле һаманда авылда әтием, әнием белән яши. Ул 8нчы сыйныфта укый. Казанга мин 1 ел элек килдем. 1 ел элек килгәннән соң анда шул карантин вакытлары башланды дагын. Карантин вакытларында ярдәм мәчетенә мин волонтер булып килдем. Волонтер вакытында без 2000-гә якын кешегә хезмәт күрсәттек, ризыклар алып килдек. Көндә ланчбокслар тараттык. Һәм ул хезмәт минем өчен бик рәхәт булды. Кешегә ярдәм итү ул үзе бер рәхәт. Һәм ярдәм мәчетенә шуңа күрә дә рәхмәт әйтәсем килә. Ул күп кенә кешеләрне ярдәм кулы суза. Милләтенә, диненә карамастан һәрберсенә ярдәм итә. Шуңыннан инде шул волонтерство беткәч, алар павильон ачтылар. Шунда мин инде флористика буенча килдем, флористика укыдым үзем. Һәм инде менә шундый матур чәчәкләр, чәчәк бәйләмнәре ясыйбыз. Шуңа күрә чәчәк бәйләмнәренең серләренә төшенәсегез килсә, шулай ук рәхим итегез. Сезнең башваткыч тапшыруына бүләк итеп сезгә алып килдем. Без аны кабул итеп алабыз да, һәм бу очракта да сезгә дә шулай ук бер балны биреп куйык әле. Исем кушу йоласы бар бит әле. Исем кушу турында инде әйтсәк, инде бүгенге көндә безнең халык әлбәттә инде татар, милли, матур исемнәрне сайлый һаман. Һәм инде бүгенге көндә бик актуаль борынгы исемнәр. Инде күп кеше инде мәчеткә килә. Туган бала белән исем кушу йоласына әлбәттә инде һәм без инде аны аңлатып, исем кушып, дуа кылып, хәйле фатиха биреп, аларны инде әлбәттә инде дуа белән җибәрәбез, балаларны тәрбияләргә, үстерергә. Бик зур рәхмәт. Шуннан да менә шундый матур эшләр башкарылганы турында сөйләп үттегез. Ул волонтерлык булмасын, ул менә шушы исем кушу йоласы безнең милләтебез, татар милләте менә шушы асыл сыйфатлары белән байда инде ул. Сулдан оңга 8нче сан 4 хәрефтән торган сүз, гарәп телендә бу сүз бәйрәм мәгънәсен аңлата. Раил? Гаит. Гаит. Җавап дөрес, бер балл үзегезгә. Гаит дигәч инде ничектер бер төрле якыннар, дуслар белән, туганнар белән бергә җыйналышу, ничектер туганлашу, бергә матур иттереп күрешү мизгелләре күз алдына килә. Менә гаит вакытларында нинди чаралар уза, нәрсәләр башкарыла, ярдәм мәчетендә, тернәкләндерү үзәгендә. Үзенчәлеге безнең гаетләрнең шунда, шуны әйтеп үтәсем килә. Безнең бит инде тернәкләндерү үзәге төрле шәһәребезнең җәмгыятьләре белән дә бәйле. Инвалидлар җәмгыяте бит безнең аерым күрмәүчеләр буенча, аерым анда шукраклар буенча, аерым һәрбер җәмгыятьләрнең вәкилләрен дә чакырып, безнең шундый махсус зур чатырда күркәм рәвештә без шул бәйрәмнәребезне үткәреп җибәрәбез. Шуңа күрә монда инде безгә һәр даим ярдәм итә торган волонтерларны, кунакларыбызны, кем безгә һәр даим ярдәм итеп тора, барысында без гаетләрдә кунак итәбез, һәм алар белән бергә намазлар, гает намазлары укып, инде зур табыннар кырып бәйрәм итәбез. Гаит турында әлбәттә әйтәсе килә инде дини яктан, әгәр дини күзлегеннән карасак, ул инде бөтен милләтне берләштерә, беренче. Икенчедән инде ул менә нигезләр авылда булган шулай бит курбан, мәсәлән, гаит курбаны, бөтен инде балалар шулай бит кайтып, әтиләргә рәхмәт әйтеп, шунда гаит намазларына барып тәкбир әйтеп, шатланып, кыймак аша безнең шундый гадәтләр бик күркәм. Һәм инде чыннан да иң төп булган рухи яктан, әлбәттә инде иртәнге якта бөтен кеше бәләкәй чакта, менә бәләкәй чакны үзебез әгәр искә алсак, бик кызык, бик күркәм. Һәм инде дуа белән, намаз белән әлбәттә ул инде үзенчәлекле курбан гаите, ураза гаите. Һәм чынлыкта менә безнең мәчеттә дә biz инде күрмәүче дин кардәшләребез һәм инде зәгыйф булган кешеләрне яна шулай җыябыз. Һәм гаит уңайыннан әлбәттә инде өстәлләрне әзерлибез һәм инде шушы ризыкларга әлбәттә инде аларны чакырабыз. Чөнки инде гаит һәм инде дин, милләт ул инде рухи яктан да, физик яктан да әлбәттә инде яхшылыкка өнди торган эш.
Гаит дигәннән үземнең дә әйтәсем килә. Авылда ул бигрәк тә особый атмосфера белән үтә. Менә үземдәгән әтием белән, әнием белән яшәгән вакытта иртән сәгать 6-да 5-тә торып, әтиемнәрне мәчеткә озатып, әнием белән инде коймаклар пешереп, аларны каршы алу үзе бер күңелгә үзе бер рәхәт мизгелләр. Шулай ук бер-берсенә мәчеттән кайтканда инде туганнар, якыннар һәрберсе дә өйгә кереп, шундый бер аерым рәхәт күңелгә якын итә килә торган бер бәйрәм ул гаит бәйрәмнәре. Яра менә бит һәркемнең күңелендә үзенчәлекле булып саклана бу мизгелләр чыннан даими. Ә менә сорыйм әле милләт темасын кузгаткач инде башка милләт вәкилләре дә килгәлиме гаит бәйрәмнәренә яки үзебезнең мөселман өммәтендәге милләттәшләребез генә күренгәлиме менә? Әйтеп үткән бит инде безгә төрле Казаныбызда эшләп килгән оешмалардан вәкилләр килә. Әйтик, аларның җитәкчеләре рус, башка милләт вәкилләре икән, без аңа карамыйбыз. Бәйрәм уңаеннан аларны чакырып, үзебезнең шатлыкны бергә уртаклашабыз. Инде генә бәйрәм булмасын, без һәр даим бөтен милләт вәкилләренә дә ачык, кемнәр белән безнең проектлар башкарыла. Әйтик, мәсәлән, реабилитациягә безнең үзәккә төрле милләт вәкилләре килә. Һәм инде шуңа күрә һәр даим без алар белән эшләп киләбез. Матур бәйрәмнәребез белән, менә шундый гаит бәйрәмнәре белән, мөселман бәйрәмнәре белән шул чаклы матур уза безнең көннәребез дип әйтергә кирәк. Милләттәшләр матур бәйрәмнәрдә күрешеп торыйк шулай. Алга барабыз, чираттагы сорау, өстән аска 3нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Кеше таштан каты, ә нәрсәдән нәфис? Гөлдәй нәзик, Раил. Нәрсәдән нәфис? 1, 2, 3. Юк, бу ишракта җавап дөрес түгел. Мәйсәрә. Чәчәк. Чәчәк, әлбәттә. Җавап дөрес бирде безгә. Бу җавапны инде син белмичә кем белергә тиеш идесең. Шуңа күрә бу балны сиңа тапшырабыз. Уеныбыз алга таба дәвам итеп, чираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 6нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Кайбер чыганакларда Ибраһим чишмәсе. Бу. Гөлшан басты дип карап торам иң беренче тимәгә. Зәмзәм. Зәмзәм, әлбәттә. Вау. Зәмзәм суының файдасын бит инде бөтен мөселман да белә диярлек, шулай бит. Һәм инде менә безнең проектларның берсе, ул безнең мәчет территориясендә зәмзәм суы кушылган, чиста су алырга була. Теләгән кеше. Зәмзәм суы кушылган. Әлбәттә инде чиста зәмзәм. Әлбәттә инде Сәгъүд Гарәбстаннан. Ул бит инде безнең зәмзәм суы Мәккә шәһәренең Кәгъбатулла җирлегеннән чыккан кою дип әйтик инде су име, зәмзәм суы. Шуннан кайтартылып, бездә инде безнең чишмә суына кушылып, ясалган шундый су дип әйтик инде. Шуңа күрә теләүчеләр безгә килеп, зәмзәм суы белән дәвалана, күңелләренә рәхәтлек алалар. Зәмзәм сулары эчеп сихәтләнегез, мөхтәрәм милләттәшләребез. Алга барыйк, сулдан уңга 9нчы сан, 4 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булачак. Бала. Бәби. Шакмаклары буенча туры килә әлбәттә. Мәсәлән, ләкин тәгаен үк җавап түгел. Улан. Улан, әлбәттә, бер бал сезгә. Балаларга гаилә тәрбиясе ул бик мөһим, шулай бит име? Мәчетебез каршында әле безнең тагын курслар да оештырыла. Ул инде гомумән безнең тирәдә Киров, Мәскәү районында яшәүче балаларны без октябрьдән апрельгә хәтле монда алар килеп дин нигезләренә, Коръән теленә, гарәп теленә өйрәнә алалар. Шуңа күрә һәр даим безнең якшәмбе көнне шул дәресләр алып барыла. Монда инде безнең дәресләр татар телендә дә, рус телендә дә алып барыла. Түләүлеме яки? Юк, әлбәттә, ул бушлай. Өстән аска 4нче сан, 6 хәреф. Картлар сүзе. Бер сүз белән әйтергә мөмкин. Раил. Мәкаль. Мәкаль, әлбәттә. Җавап дөрес. Бер рәхмәт сүзе мин беләдән кыткара. Шуңа күрә безнең инде халык
менә әгәр дә инде бала тәрбиясенә, әгәр дә инде без мәсәлән ныгылап әгәр дә инде кузгалсак әйтсәк, иң мөһиме әлбәттә инде гаиләдән тора. Һәм инде әти-әни, әби бабай ничек тәрбия бирә, ул инде гореф гадәтләрне саклап, һәм инде менә бу тел мәсьәләсе, йолалар әлбәттә инде, һәм тәрбия күбрәк бала инде ата-бабаларыбыздан, һәм инде әтиләребездән, әниләребездән дуалар укып, бисмиллаһир-рахманир-рахим, башка дуаларын өйрәнеп, әлбәттә инде ул инде күрә дөньяны гаиләдән, һәм инде өйрәнеп аннары үскәч, аның гаиләсендә менә бу еллар була дигән сүз. Шулай ук бер мәкаль бар, уң кулы биргәнне сул кул күрмәсен дигән. Әгәр дә инде сез ярдәм итеп берәрсенә булышсагыз, ул ярдәм иткәнегезне ул кешегә күрсәтмәвегез, Аллаһ белән үзегез арасында гына калуы күпкә яхшырак, күпкә саваплырак була. Безнең инде халык әйтә, исән кешеләрнең кадерен бел, вафат кешеләрнең каберен бел. Бик мөһим. Бүгенге гасырда әлбәттә инде менә бердәмлектә, әлбәттә инде саулык сәламәтлектә бер-беребезне хөрмәтлек, бер-беребезне әлбәттә кадерлек, мөмкинчелек бар икән, ярдәм кулын сузык мохтаҗларга, зәгыйфьләргә, бер-беребезгә әлбәттә инде физик яктан, матди яктан, сүз белән дә әлбәттә ул бик мөһим, бик кирәк. Һәм инде әгәр дә безнең инде дин кардәшләр, якыннарыбыз, алар инде бактылыкка күчкәннәр икән, алар өчен дуа кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Бер-беребезгә ярдәмләшеп яшик. Алга барабыз. Сулдан уңга 11-нче сан 3 хәреф. Кесәң сай булса да, күңелең нинди булсын диләр, Мәйсәрә? Бай. Бай булсын диләр әлбәттә. Җавап дөрес, 1 балл. Мөселман җәмгыяте менә безнең татарлар арасында зур шундый күркәм гамәл бар. Ул һәр даим аларны күреп, күрше тирәңдәге мохтаҗларга игътибар итеп, аларга ярдәм кулы сузу. Шул уңайдан әмнә әйтәсе килә. Коръән аятендә дә шуңарга зур урын бирелгән. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фа аммал ятима фала тaqhar ва аммас сайла фала танхар. Ятим турында әйтсәк, аны кыерсытма, сорашып йөрүчне мохтаҗ булса, аны кума, ягъни аңарга булыш. Икенче бер Коръән аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Араайталлази юказзибу биддин фазаликаллази ядуул ятим ва ла яхудду ала таамил мискин. Динне инкар итүчене күрдеңме син? Нигездә ул шундый кешедер. Ятимне куып җибәрә, мохтаҗларны ашатуга өндәми. Ягъни менә бу Коръән аятләреннән без күрәбез, нинди генә мохтаҗлар менә, нинди генә ситуациядә булсалар да, ашарына юк манда. Әти-әнисез үскән балаларны күрәсеңме? Аларга игътибар бирергә кирәк. Нинди генә дәрәҗәләргә ирешсәң дә, синең бу дәрәҗәләреңә ирешүң бары тик Аллаһтан рәхмәте белән генә. Син дә алар хәлендә калырга мөмкинсең. Шуңа күрә һәр даим аларга игътибар бирергә кирәк. Һәм инде менә шул хәйрәчелек белән шөгыльләнәсең килә икән, профессиональ яктан безгә фондка килергә мөмкин. Һәм инде без аны әлбәттә зур оешканлык белән җиренә җиткереп, шул адресатка җиткезәбез. Чөнки күп кешеләр аптырап йөриләр. Менә акчам бар, кая куярга икән дип белмичә йөриләр. Безнең аларның бөтен адрес списоклары бар. Ярый яхшы, менә сез хәдисләргә бай булып чыктыгыз бит әле, әйме? Менә безнең баш ваткыч тапшыруы балларга бай. Шуңа күрә менә хәдис өчен 1 баллны тапшырып узабыз. Үстән аска 7-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Габдулла Тукай бу шәхесне менә булайрак итеп олылый. Кем турында сүз барган әйтергә кирәк булыр? Мәгарифкә әвәл башлап адым салган, милләт өчен баһа җитмәс кыйбат хәзрәт ди ул. Кем турында сүз бара? Шихаб хәзрәт. Шихаб хәзрәт әлбәттә. Шихабетдин Мәрҗани турында сүз барганлыгын барыбыз да беләбез әлбәттә. Менә бу улуг шәхесләр турында гомумән яшь бун белеп үсәме? Бу Шихабетдин Мәрҗани, 30 Имани, Кайым Насыри, менә безнең галимнәр дип әйтәсе килә, шулай бит инде. Мөхәммәдия мәдрәсәсе, Хөсейния мәдрәсәсе Оренбург өлкәсендә, әлбәттә инде алар данлыклы.
һәм инде горыф гадәтне, милләтне саклый торган шәхесләр һәм мәдрәсәләр әйтәсе килә. Һәм бүгенге көндә ул Аллаһка шөкер бар, һәм инде милләт аны таный, белә, һәм инде саклый. Шуңа күрә менә яшь буыннарга да менә бу әйберләрне, мөһим әйберләрне без инде тырышабыз аңлатырга һәм сөйләргә. Алга барабыз. Сулдан уңга 17-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Шундый әйтем бар. Аш белән атканга нәрсә белән атма диләр, Раил? Таш. Таш белән атма диләр. Һәм җавап дөрес, әлбәттә. Biz башваткычыбызның яртысын чишеп чыкканбыз. Әлегә кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итеп узар вакыт. 3 бал иясе Мәйсәрә Гатина. 5 бал белән Раил Әхмәтов. Һәм әлегә 7 бал иясе Гөлшан Мирянова. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башваткыч тапшыруында кунакта ярдәм тернәкләндерү үзәгенең финанс эшләре буенча җитәкчесе Әнисә Габдрахман кызы Исмәгыйлова һәм аның ярдәмчесе Венера Хәмид кызы Трифонова. Рәхим итегез мәйданыбызда. Безнең ярдәм фонды һәм аның карамагындагы ярдәм тернәкләндерү үзәге Россиядә бердән-бер. Biz 2013 елда 19 июльдә безнең ярдәм мәчете ачылды. Һәм безнең ярдәм тернәкләндерү үзәге ярдәм фонды шул ук елны яңа бинага, якты бинага күчте. Яшен иркенләп зур бинада дәвам итте. Безнең тернәкләндерү үзәгендә һәр айны чиратлашып сәламәтлекләре шикле булган кешеләр тернәкләнү уза. Шулай ук безнең Балтач районы Бөрбаш авылында ир малайлар өчен пансионат эшли. Һәм шулай ук Теләче районы яңа Иске Җири авылында гаилә учагы йорты эшли. Һәм шулай ук безнең фонд алып бара бик зур социаль акциялар алып бара. Шул ук вакытта пандемия вакытында менә безнең тормыш юлы дигән зур гына акция барды һәм бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Бу тормыш юлы дигән акция безнең Россия президенты һәм Татарстан президентының бүләкләренә иреште, бүләкләренә ия булды. Менә безнең бундый эшләр, мондый изге эшләребез безнең халкыбыздан, безнең меценатлардан башка һич тә башкарылып чыкмас иде. Шушы эшләрне башкаруда ярдәм иткән өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын. Безнең халыкның канына сеңгән изгелек итү, без һәр вакыт улыны улы итеп, кичене киче итеп ярдәмләшеп яшәргә тиешбез. Мохтаҗларга һәм сәламәтлекләре чикле булган кешеләргә булышырга тиешбез. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, башваткыч уены алга таба дәвам итә. Мин сезгә чираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 19-нчы сан 3 хәрефтән торган сүз. Бу сүзләрне кем әйткән? Шуны белергә кирәк. Мин җир йөзенең падишасы. Җир өстендә хөкем йөртеп, җир өстендә урын күрсәттем. Һава тарафында минем эшем юк. Ихтиярлары үзләрендә. Дигән менә бу шәхес. Гөлшан? Екатерина икенче, әнишә бул 3 шакбакка ничек сыйган улады? Менә мин сездән шуны сорармын дигән идем. Менә 3 шакмакка ничек кенә иттереп сыйдырып була икән аны, ниме? Әйе. Патша бикә булган бит инде ул. Патша бикә булганнан тагын башкача ничек итеп атап үткәннәр? Әби патша. Ие, тимәгә басырга тагын бер кирәк. Һәм җавап? Әйе. Әби патша. Әби патша дөрес. Әйе. Аңа мөселманнарга мәчет салырга рөхсәт бирдек. Бик биек итеп салалар дип зарланып гариза килә. Ул менә шулай дип җавап бирә. Татарларга мәчетләр төзү рөхсәте биргән патша буларак мәгълүм. Азмаз дин иреге хукукларын кайтара, дини эзәрлекләүләр аның шарагында шикләнә. 1788 елдан мөселманнар өчен диния нәзарәте оештырыла. Менә шушы әби патша патшалык иткән чорларда. Әле тагын өстәп әйтәсем килә, нәкъ менә шул әби патша дип әйтелгән заманында
таштан мәчетләр төзелергә рөхсәт бирелә. Әйе. Элекеге аңарчы, димәк, бары тик бит инде агачтан гына, бүрәнәдән генә салынган, ә менә нәкъ аның заманында инде таш диварлар ярдәмендә матур иттереп беренче мәчетләр салына башлаган. Һәм тагын икенче иң зур дип әйтик инде, шулай ук күренеш мөселман дөньясы өчен нәкъ аның патшалыгы вакытында Коръән татарларда беренче басма Коръән басыла. Әйе, хәзерге вакытта ул Санкт-Петербург шәһәрендә беренче басма китап саклана. Расулыбыз әйтә: "Хайрукум ман тааллама ал-Кур'ана ва аллама." Дөреслекдә дә иң яхшы кеше кемдә кем иң беренче үзе өйрәнгән Коръәнне һәм инде шушы Коръәнне өйрәтүчедер ди. Шуңа күрә инде балаларыбызга үзебездә бер хәреф булса да, бер дуга булса да өйрәнсәк, һәр вакыт безгә инде ул кирәк. Бик зур рәхмәт. Менә чыннан да булар һәрберсе дә безгә савап булып бар ди. Шулай бит. Менә бу хадис өчен Раил сезгә бер балны һич тә кызганып булмас. Шуңа күрә тапшырыйк әле үзегезгә. Сулдан уңга 22-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Тел татлысы иясенә нәрсә ашатыр? Татсызы Бал. Сорауны да укып бетерергә бирмәдең. Мәсәлән, җавапны дөрес яңгыраткач, укып бетереп тә тормыйм инде. Бал дигәч, мин дә бал бирәм инде үзеңә. Күшек чираттагы сорауга үстән аска 18-нче сан 7 хәреф. Көн багышны тагын ничек китереп атыйлар ул? Гөлшан? Ул диалектта сүз бугай, ай багыр. Ай багыр дип әйтәләр ана һәм бу чиратта дөрес җавап. Сезнең эмблемада бар. Әйе, безнең Ул нишләп анда куелган ул һәм гомумән нәрсәне аңлата ул? Игътибар итсәк, көнбагыш ул бит инде безнең таҗлары сары һәм ичендә бик күп төшләре бар дип әйтик инде. Беренчедән, сары төс ул күрү сәләтен югалтучы кешенең иң соңгы күрә торган төсе. Ә инде аның ичендәге менә бу төшләре, көнбагышның үзенең төшләре, ул изге гамәлләр ничек күп булган кебек, көнбагышның да төшләре шул хәтле күп. Әле бит ул ел сайын төшләре чыгып, җир белән таратылып, тагы да күбәя, шулай бит. Шуңа күрә без изгелек эшләвне күрсәтәбез, ә инде безнең үрнәктә бу изге эшләр дәвам итәләр. Дип, менә шул эмблема. Фонд турында әйткәч, инде җитәкчеләргә зур рәхмәт әйтәсе килә. Әйе. Чөнки инде менә чыннан да шушы эшне алып барган һәм инде тырышкан кешеләргә, ул инде Илдар хәзрәткә, Баязитовка, әлбәттә инде Мәликә ханым Гилметдиновга, һәм инде әлбәттә инде Илхам хәзрәт Исмәгыйловка. Аларга бик зур рәхмәт. Уңышлар, алар инде һәр вакыт инде безгә инде әйтәләр, әйдәгез, дәвам итәбез эшне бергәләшеп, күңелле итеп, һәм инде һәр вакыт инде планнар бар, шушы инде планнарга әлбәттә инде ия булырга, һәм инде бердән булып хәерле гамәл кылырга, саулык сәламәтлектә яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Амин дип куябыз да, һәммә барчагызга да шушы изге эшләрегездә бары тик уңышларны теләп калабыз. Сулдан уңга 20-нче сан 4 хәреф. Халык авыз иҗаты әсәре. Гөлшан? Бәйет. Бәйет әлбәттә. Җавабы дөрес, бер балны сезгә тапшырабыз. Халык авыз иҗаты, бәйетләр, шигырьләр, җырлар, мөнәҗәтләр шул исәптән бала тәрбияләүдә иң зур рычаг дип әйтәбез бит инде, менә шушыларны кулланып, тәрбия эшен тагын да байтабыз, тагы да алга этәрәбез. Сүзен аңайыннан әйтәсем килә, безнең ярдәм тернәкләндерү үзәгеннән Ибрагимов Марсель үзенең мөнәҗәте белән килде. Тернәкләндерү үзәгенә Марсель кичкенә сабый булып килә. Әйе, аның күрү сәләтле ул вакытта инде түбән була. Шуңа да карамастан ул бездә реабилитация программасы үтә һәм менә шул рухи дәртләнү алып дип әйтик инде югары үрләр яулый. Ул Россия Ислам университетын тәмамлый. Казан федераль университетында шулай укуын дәвам итә. Хәзер инде белгеч буларак бездә димәк эшен дәвам итә. Хәзер ул бездә укытучы. Шуңа күрә һәр яктан ул безнең өчен үрнәк.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ارتعطر عشقا بطلهم بسم الله بسم الله هر آدمنا أطلهم بسم الله بسم الله هر صولا شامشان بسم الله بسم الله هر بشلاها نشان بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قل عن برهام الله بسم الله بسم الله قايا برمكتل ده بسم الله بسم الله هر بريانا كمكا بسم الله بسم الله بزنن يركتبا بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ينغري حرب الجردها بسم الله بسم الله بيغور طولر دها بسم الله بسم الله إيمان لكم لدى بسم الله بسم الله بوسوسي شتلا بسم الله بسم الله برجع بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Devam etəbiz alğa taба. Soldan onğa 21-ci сан 4 hərfdən тұрған сөз. Тілің білән нәрсә қыл, қолың білән ішlə диләр. Телең белән яхшы кыл. Яхшылык. Юк шул. Ташлама, әнекәй. Гөлшан. Дұға. Дұға әлбәттә. Алға барық, сылдан онға 15-ші сан 6 хәріф. Ғабдулла Тоқайдан бұл шиғыр юллар сүз нинди китап турында бара. Шул вақытта мин қолыма китап алам, Гүлшан. Құр'ан. Құр'ан китабы турында сүз бара, жауап дұрыс. Ярдәм мәчете һәм ярдәм тренингтер үзәгендә әлбәттә инде Коръәнне ятлау ул инде дәвам итә һәм инде безнең күрмәүче дин кардәшләр дә бар. Алар да безнең мәчеткә, мәдрәсәгә, тренингтер үзәгенә килеп, гыйлем алып, Коръән ятлаучылар бар дип әйтәсе килә. Кемнең менә әйтик, мәсәлән, телевизор караучыларның теләкләре бар икән, социаль челтәрләрдә безнең шул сайтларыбызга кирип, шул телефон аша үзеңнең заявканы калдырырга була. Гореф гадәтләрне саклап, милли яктан да әлбәттә инде Коръән ятлап, иншалла, менә безнең шундый планнар Коръәннәрне иретеп, безнең халык ул инде һәрвакыт гыйлемле булсын. Әйе, шынында шулай, мақсатларыгыз зурдан икән, шушы мақсатларыгызга ирешергә насип булсын. Станаска 13-ші сан 5 хәреф. Килернең 10нан 1 өлеше күләмендә җәмәгать файдасына җыелган салым, Раил. Ашыр. Гушыр, әлбәттә. Әгәр дә Аллаһ Тәала безгә бирә икән, инде уңышлыклар, шушы уңышлыклардан әлбәттә инде 10нан 1 өлешен без инде мохтаҗларга, зәгыйфьләргә, мәдрәсәләргә, мәчетләргә тапшырырга тиешле булабыз. Чыннан да ул инде рәхмәт йөзеннән, шөкер йөзеннән, чөнки Аллаһ Тәала безгә бирә бу нигъмәтне. Һәм икенчедән шушы булган байлыкны инде арттыру һәм инде закат булсын, садака булсын, ул инде кешене әлбәттә инде чистарта дип әйтәсе килә. Әлбәттә, Рамазан шариф аенда фитра садақалар, фидия садақалар, Рамазан шариф айында бигрәк тә инде ул бик актуаль, чөнки инде кеше мәсәлән, әгәр дә ураза тота алмый икән, ул инде фидия садақасын түли. Бөтен кешегә әлбәттә инде фитра садақасы ул инде ваҗиб булып санала. Шушы булган гышыр садақалар һәм инде башка садақалар адәм баласына файда китерә. Садака ул һәр вакытта да дөрес юлга илтә, ул һәр вакытта да безнең сафлыкка илтә.
Бәрәкәтне арттыра. Бәрәкәтне арттыра һәм савап бирә. Алга таба дәвам итәбез. Өстән аска 10-нчы сан 8 хәрефтән торган сүз. Бу нәселнең фамилиясе кирәк булыр. Малмыш сәүдәгәрләре һәм меценатлары. Краил Утамешев. Утамышевлар турында сүз бара. Җавап бирегез бер бал. Бу нәселдән Габдулла Утамышев Россиядә 150ләп мәчет төзеткән. Казандагы иске таш мәчет аның матди ярдәме белән торгызылган. Үзләре бүгенге көндә алар инде вафат, әмма дә ләкин алар өчен менә бу гамәл садака булып бара. Ул инде менә Расулыбыз әйтә, әгәр дә мәгәр адәм баласы үзеннән ниндидер изгелек калдырса, мәчет салса, мәдрәсә төзесә, яки юл салса мәсәлән дип әйтик, һәр вакытта да инде әҗер савап ала икән, әгәр дә инде ул файда китерә торган кешеләргә булса. Өстән аска 14-нче сан 5 хәреф. Башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Менә шушы авыр сорауга килеп җиттек дигән сүз. Авыр сорауга җавап тапкан уенчы 2 балга ия булачак. Ярым ефәк туқыма. Татар муллалары һәм байлар арасында киң таралган була бу. Әйтик, менә шундый камзул. Бу сүз исеме белән аталган диңгез дә бар хәтта. Адриатика диңгезе, Гөлшан. Әдерән. Әдрән ул диңгез. Әйе. Әдрән диңгез. Менә туқыма. Менә бу диңгезне менә шушы туқыма исеме белән дә атап киткәннәр инде. Элегрәк. Һәм җавабы? Әдрәс. Әдрәс әлбәттә. 2 бал. Таныш түгелмесез. Бер дә белмәгән сүзләрне өйрәнеп китәбез инде башваткычтан шулай бит. Башваткыч уены шуның эчендә инде. Чөнки татар телебез шул хәтле бай, шул хәтле синонимнарга бай име. Шул нисбәттән әйтәсем килә, безнең Татарстан җирлегебездә татар телен өйрәнү буенча курслар елдан ел дәвам итәгә шулай бит. Һәм безнең мәчетебез дә бу проектка кушылды. Инде берничә ел рәттән ял көннәрендә безгә безнең мәчетебез карамагындагы шул Киров, Мәскәү районнарыннан теләүчеләр татар теле курсларына килә алалар. Рәхим итегез безнең татар теле курсларына. Сулдананга 16-нчы сан 6 хәреф. Фамилиясе тәхәллүсе кирәк. Мөхәммәдия мәдрәсәсен нигезләүче дин һәм җәмәгать эшлеклесе Мәйсәрә Баруди. Баруди бу әлбәттә. Татарларда һәр вакыт инде игнәчләр дип әйтәсе килә, шулай бит хәйләчеләр әлбәттә инде булган, һәм инде шушы дин яктан, дин күзлегеннән әлбәттә инде рухи яктан һәр вакыт инде дин белән бәйле булганнар. Шуңа күрә дин кешеләре әлбәттә инде шушындый изге эшләрне башкаралар бүгенге көндә, һәм аларга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт һәм инде нигъмәт бирсен. Амин, амин, амин. Шуннан да Галимҗан Барудига да олы рәхмәтебез. Менә шушындый кешеләр булмаса, мәдрәсәләр дә оешмаган булыр, шулай бит, име? Галимҗан Баруди дигәннән, ул бик күп мәдрәсә өчен бик күп китаплар чыгарган, бик ярдәм иткән китаплар, белем бирү буенча. Мин үземдә китаплар укырга яратам. Шуның сәбәпле Рөстәм Закуанның Гомер эзе дигән шигырен укып китәсем килә. Рәхим ит әйдә. Гомер узган икән диеп, картлар куя уфтанып. Кайда калган дип яшьлегем, күпләр йөри моңаеп. Көн таң атса дөнья куып, туктамыйча чабабыз. Гомер көзе җиткәч килеп, аптырашта калабыз. Башкаларның ялгышларын бу тормышта күрәбез. Ялгыз калганнар халәтен нигә күрми үтәбез. Җирдә изе калсын өчен килгән һәрбер беләбез. Якыннарның кайшакчанын шыра кебек теләбез. Ни гомерләрнең үткәнен вакытында сизмибез. Якты дөньяның кыйммәтен соңлап кына шәйлибез. Үкенерлек һич булмасын гомерләрнең азагы. Бакыйлыкта көтмәсен лә кыямәтнең азабы. Рөстәм абый Закуанның урыны җәннәттә булсын дип телибез. Нәкъ менә шушы шигырьне укып биргән өчен Мәйсәрәгә 1 балны тапшырып узабыз. Алга барабыз. Өстән аска 12-нче сан 8 хәрефтән торган сүз.
Фамилиясы кирәк, рус кешесе бу. Эшчеләре өчен театр, хастахана биналары төзеткән Казан сәүдәгәре, фабрикант. Алафузов. Алафузов әлбәттә. Җавап дөрес, бер баллга Гөлшан сезгә тапшырабыз. Кемнең күпме бал җыйганын игълан итә. 6 бал иясе булды Мәйсәрә Гатина. 8 балга ия булды безнең Раил Әхмәтов. Һәм инде ни хикмәт 15 бал иясе бүгенге башваткыч уенының җиңүчесе Гөлшан Мирдиянова. Кызлар, егетләр, башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек сезнең белән. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә мин сезне бүләк киштәсе янына чакырып алам. Мәйсәрә, рәхмәтегез. Әйдә, киттек. Барабыз, әллә шунда таба барада инде бу Мәйсәрә 8-нче саат. Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе сезгә менә шушындый бүләкне тапшыра. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә. Ярдәм мәчетендә эшләгән, ярдәм мәчетен төзегән, алып барган Илдар хәзрәткә, Илгам хәзрәткә, Мәликә ханымга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Аларга бик уңышлар телим, чөнки алар бик олы, бик авыр эш алып баралар. Шулай ук үземнең әти-әниемә, апаларыма, туганнарыма, абыйларыма сәлам җиткереп рәхмәт, зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Раил хәзрәт, рәхим итегез янәшәмә. Карап карыйк әле. Менеп китте ул. Һәм ул төшә икенче санга. Менә бу җиһаз да сезнең тормышыгызда, көн күрешегездә бик зур ярдәм итәр дигән өмет белән тапшырабыз сезнең колларга. Безнең җитәкчеләргә бик зур рәхмәт, уңышлар аларга телибез һәм инде чыннан да телебезне, гореф-гадәтләребезне саклыйк, бердән булып, һәм инде шушы инде пандемия вакытларыбыз узып, Рамазан, Шайф айндарыбызда әлбәттә инде ургылар тотып, Корбан вакытларыбызда Корбан чалырга, һәм инде бердән булып яшәргә, белгән дуаларыбызны укып, хәерле гамәл кыларга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Сау булыгыз. Гөлшан, рәхим итегез әйдә янәшәмә. Уенның җиңүчесе буларак сезгә инде шарлар аттырып тормаска булдык. Башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе сезгә менә шушындый үз пешергечне тапшыра. Уеныбызның җиңүчесе бу алкышлар да сезгә. Бик зур рәхмәт. Җиңүчегә тәкъдим ителә супер уен дип. Супер уенда шушы экранга килеп чыгачак кабаттан шакмакларга мәкаль яшерелгән булыр. Мәкальнең бер генә сүзе билгеле. Менә шушы билгеле сүз ярдәмендә 1 минут эчендә сез мәкальне тулысынча әйтеп бирә аласыз икән, менә шушы үз пешергеч белән бер рәттән менә шушы өр-яңа автомобиль дә сезгә таба кайтып җитәчәк. Әгәр дә инде мәкальне белмәгән чиракта автомобиль дә, үз пешергеч тә бездә кала. Ни диярсез? Нәрсә әйтермен? Безнең фондыбызда шундый тәртип бар. Эшне җиренә җиткезеп, тулысынча бирелеп эшләргә дигән принцип белән эшлибез. Шуңа күрә мин икенче турда җиренә җиткезеп уенны тәмамлыйсым килә. Супер уенда катнашасыз дигән сүз бу. Игътибар экраннарга. Анда шакмаклар килеп чыга. Шакмаклар. 1 минут вакыт китте. Ярты минут узды. Калды тагын яртысы. Он 15 секунд. 10 секунд.
4, 3, 2, 1. Бітті. Вақыт бітті. Гүлшан, сізден жауап күтілі? Бар қысқа ғана варианты. Теге құшның бір қанаты теге қанаттар белән бәйле, ләкин бу сүзләргә туры келмей. Шаңбақларны ашабыз. Қуақтағы 2 құштан қолындағы бір құш артық деген мәқал иде ул. Ни қызғаныш, Гүлшан? Юк, бернинди қызғаныш юк. Отмадыгыз. Ләкин шулай да сез бүгенге башваткыч уенының җиңүчесе һәм без барыбыз да сезне котлыйбыз. Менә барча күргән шәһәрдәшләремә, авылдашларыма, укытучыларыма барсына да бик зур сәлам һәм бик зур рәхмәт. Һәм инде хәзерге көндә эшләргә мөмкинчелек биргән фондыбыз җитәкчеләренә, шулай аларга зур уңышлар, бердәмләшеп, бергәләшеп яшик. Амин, амин. Аллаһның рәхмәте яусын сезгә. Бүген бездә кунакта ярдәм тернәкләндерү үзәге һәм ярдәм мәчете хезмәткәрләре булды. Аларга изге эшләрендә бары тик уңышлар гына телибез. Олыларга, үзебездән кешеләргә, көчсезләргә игътибарлы, мәрхәмәтле булыйк, саваплы гамәлләр кылыйк һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булыйк, дуслар!